Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Оның ортында лойыклылар гына утыра ала 15-нче мәктәптә Герой партасы барлыкка килде. Балалар өчен яңа ел могҗизасы, Татар драма театры труппасы нәниләр өчен премьера әзерли. Яршолда җәмәгать транспортында йөрү бәясе арта, үзгәрешләр үз көченә 2024 елның 1 гыйнварыннан керә. Юл йөрү бәясе 35 сумны тәшкил итәчәк. 100дән артык баруга исәпләнгән озак вакытлы юл билетлары белән түләгәндә ул 25 сум булачак. Искәртергә кирәк, пассажирлар йөртүче эшмәкәрләр тарифларны 38 сумга кадәр күтәрүне сораганнар иде. Тарифлар буенча комитет аны өлешчә генә канәгатьләндерде. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Бүгіннен Татарстанда шыршы оператив профилактика операциясы башланды. Оның кысаларында шыршы һәм нора тагычларын законсыз кесу фактлары булдырмау, шулай ук шыршы базарларында һәм башка урыннарда ылыслы агачлар белән законсыз сәүдә итүне кисәтү максатыннан урман участокларында күчәйтелгән патрульлек оештырыла. Профилактик операция 31 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. За нарушение в данной области для привлечения виновных лиц к административной ответственности Кодексом административных правонарушений Российской Федерации предусмотрен административный штраф до 4000 рублей для граждан, до 40 тысяч рублей для должностных лиц и до 300 тысяч рублей на юридических лиц. Оның артында лойыклылар гына утыра ала. 15-нче мәктәптә Герой партасы барлыкка килде. Ул хәрби хезмәткәр Сергей Крысаковка багышланган. Егет махсус хәрби операция зонасында һәлак була. Үлгәннән соң ул батырлык ордены белән бүләкләнә. Чарада сугышчының туганнары һәм дуслары, шулай ук безнең төшерү төркемендә булды. Оны туктату файдасыз иде дип искә ала туганнары. Әгәр Сергей Крысаков нәрсәдер хәл итсә, ул һәрвакыт үз максатына таба бара иде ди алар. Провожала. Сонечка, может, не пойдешь? Бабуль, нет, я пойду. Я пойду. Ты не успеешь оглянуться. Я уже в отпуск выйду. Приду домой. Ты мою старую обувь не убирай. Я еще на работу выйду. Вот приеду и на работу пойду. Я говорю, ты что? Сыночка, может, не поедешь? Поеду. Я все уже подписала. Аны шундый тәвәккәл итеп истә калдырганнар. Сергей Крысаков шулай ук үзенең кече энесен бик яраткан. Все спрашивал про младшего братишку всегда. Скучал по нему. Мам, ты только смотри за Матвеем. Где-нибудь упадет. Мама, ну что ты опять не смотришь за ним? Меня, говорит, не хватает на вас. И почему-то всегда говорил, что я же, говорит, ему как отец. Видимо, то, что намного старше. Махсус хәрби операцияны үткәрү зонасында Сергей Крысаков 2022 елның июленнән декабрына кадәр була. Ул разведчик-пулеметчы булган. Батырлыгы һәм фидагарлыгы өчен аңа үлгәннән соң батырлык ордены бирелә. Данис Исламов та үзенең дусты турында сөйләде. Егет шулай ук хәрби хезмәткәр була. Ул яралана. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә аның биленнән мина кисәген алалар. Всегда приходил на помощь. В чем бы помощь не требовалась, он всегда приходил. Ответственный был, добрый. Если надо было чем-то поделиться, он обязательно делился. По поводу людей на специальной военной операции, в принципе, люди там в большинстве все такие. Туган мәктәбендә Сергей Крысаков хөрмәтенә аны һәрвакыт истә тотсыннар өчен Герой партасы урнаштырылган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Балалар өчен яңа ел могҗизасы Аяз Гыйләҗев исемендәге Татар драма театры труппасы премьерага әзерләнә. Яңа ел алдыннан яшь тамашачылар өчен театр Теләмишкин исемле спектакль әзерли. Репетицияләрнең берсендә безнең төшерү төркемендә булды. Киләгән көрәшик, ләкин бокс кагыйдәләре буенча дөрес бит балалар. Яшь режиссер Фирдус Сафин бала чактан ук төрле илләрнең әкиятләре белән кызыксына һәм үзенең тылсымлы дөньясын булдыру турында хыяллана. Менә шулай итеп Теләмишкин әкияте барлыкка килә. Бу аның беренче авторлык эше. Язырга җиңел булды дип әйтә алмыйм. Тем более балаларга, ул бит инде балаларга да кызык булырга тиеш.
олы кішілерге де қызық әйбірлер бармында меңа қалса, чөнки әти-әниләрнең үзләренең дөреслеге дисәң була, баланың үзенең дөреслеге. Менә бу әйбер спектакльдә чагылган ул. Төп герой яшүсмер Әмир малай үз-үзен таба алмый, тирә-юньдәгеләрне аңламый. Бер вакыт ул җир асты серле дөньясына эләгә, анда аны 4 стихия каршы ала: су, ут, җир һәм һава. Алар тылсымлы дөньядан чыгу юлын табар өчен берләшәләр, ә физика һәм химия белемнәре геройларга уртак мәсьәләне хәл итәргә ярдәм итә. Әкият үз теләкләреңне ишетергә һәм якыннарын аңларга өйрәтә. Кемдер әйткән, ата баланы күреп бетерми, бала атаны күреп бетерми. Менә шушы чорда без яшибез. Безнең инде максат бу спектакльгә шулай дип куйдык. Балалар белән аталарны, аналарны берсен-берсе ишетерлек иттереп, берсен-берсе күреп, шуның белән бергә яшәрлек иттереп өндәп кую. Яратырга кирәк баланы. Менә шул төп максат. Һәм дә инде без тормышта яратабыз дип йөрибез әйме. Шул яратуны әйбер алып кайтып бирүгә корабыз күп очракта. Ярату миңа калса ул баланы аңлау. Теләмишкин спектакльнең премьерасын яшь шоулар, шулай ук аларның әти-әниләре декабрь ахырына кадәр карый ала. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Кышка актуаль модельләр гына түгел, иң мөһиме алар уңайлы. Яршалыда Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе эшен дәвам итә. Бирдә барлык сезоннар өчен ир-атлар һәм хатын-кызларга берничә 100 пар аяк киемнәр тәкъдим ителә. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Үзәкрәт сәүдә үзәгендә урнашкан элекеге балалар дөньясы бинасы. Яңгырлы һава торышында аякларга су үтмәсен өчен салкын көннәрдә ишетмәсен, ә бозлавык вакытында егылып имгәнмәсен өчен күпләр нәкъ менә Белоруссия аяк киемен сайлый. Нам с мужем нравится обувь производства Белоруссии. Мы уже давно им только и пользуемся, что летней, что зимнюю. Качество очень хорошее. Советую. Кышка аяк киемнәрнең күпчелеге монда аяк төзелеше үзенчәлекләренә исәпләнгән. Югары күтәрешле, чыгып торган сөяк яки яссы табанлы булу мөһим түгел. Тәҗрибәле консультантлар барлык нечкәлекләрне исәпкә алачак һәм иң уңайлы һәм туры килгән аяк киемен сайлап бирәчәк. Эта модель имеет влагостойкую пропитку, и ваши ноги не промокнут в слякоть. Увеличенная полнота сапог позволяет носить обувь с деформированными и отекающими ногами без дискомфорта и боли, ощущая легкость и комфорт. Ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен кышка аяк киемнәреннән тыш монда өз киемнәр дә сатып алырга мөмкин. Рисунок на данной модели обработан лазером, за счет чего она не промокает и не оставляет разводов и мокрых пятен. Крой у нее батальный, подойдет на любую фигуру. Выделка из норки подчеркивает дороговизну и придаст элегантности. Меховой капюшон заменит шапку в самые сильные холода. Одел, проверил, все классно, вообще очень хорошее качество. Давно искал такую куртку, вот случайно его нашел здесь. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булагыз. Огурчики консервированные 99,90. Это победа! Неофлекс – фитнес-платформа для бесконтактной глубокой проработки внутренних органов и мышц тела. Ознакомительный сеанс бесплатный. Прием строго по записи. Телефон 952 047 0303. Наш адрес – Сюмбике, 17А.